жер буйлап сәяхәт итү, белем чыганнага. У чыгарылышта сүз атаклы театр. Вена дәүләт операсы турында барачак. Мин монда онлайн билетны алдан ук сатып куйдым. Юк, спектакльгә түгел, экскурсиягә. Һәммә барбер экскурсияның төп бизәге минем өчен театр бинасын эштән күреп, визуаль рәвештә танышу булды. Күп кеше. 1861 елда архитекторлар Август Зикарт фон Зикартсбург һәм Эдуард ван дер Нюй проекты буенча Вена операсы өчен махсус бина төзүе башлана. Монда якынча 1709 утыру урыны һәм тагын 567 басып тору урыны бар. Экскурсиядан соң, шул ук көннең эчендә мин Венадагы икенче музыкаль театрга, Вена халык операсы театрына юл туттым. Без залларның балкышына, архитектураның затлыгына, биналарның бөеклегенә сакланырга күнеккән, һәммә безне шылгап алган матурлык һәм күңел ачу артында кайчак рухи мәгънәләрне онатабыз. Вот такая вот она, Вена.